Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Николаевка районы Зур Чирклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Мавлютов Арслан Фәрит улы каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны әнисе Алисия, яраткан тормыш иптәше Гөлнара, улы Усман, кызы Амина, кайнатасы Нурали, кайнанасы Дания, абысы Али белән җиңгәсе Хава, энесе Дамир белән Галия һәм барча туганнары да котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Минем кадерле улым, 1987 елның 2 декабрендә гаиләдә 3нче балабыз булып дөньяга аваз салды. Мәрхүмә әтисенең олы горурлыгы, киләчәктә терәге булыр дип хыялланган өмете иде ул. Бүген әткәсе күрсә аның өчен нык шатланыр иде. Ул бала чактан ук бик сабыр, ачык күңелле булып үсте. Киң күңелле балам барчабызга карата да бик мәрхәмәтле. 2011 елны йөрәгемне тынычландырып ул үзенең гомерлек юлдашы, кызым сыман бик кадерле булган киленем Гөлнараны табып, матур гаилә кордылар. Шатлыгыбыз булып 2 оныгым Усман һәм Аминочка тудылар. Һәрбер бәйрәм күңел яме бит ул. Бу көнне мин һәр вакыт зур дулкынлану белән Аллаһы Тәгаләгә рәхмәт әйтеп каршы алам. Минем улымның, минем бердән-беремнең шушы матур дөньяга килгән көне. Улым, котлыйм сине туган көнең белән. Тормыш китабыңның ачкан һәр бите уңыш белән барсын. Бәхетле, якты, саулыклы, гомерле, шатлыклы, муллыкта булсын. Гөлнараң белән рәхәттә яшәгез. Кадерле оныкларымны тигезлектә үстерегез. Алар һәр вакыт шулай сезне сөендереп торсын, ә сез аларны. Минем сезне яратуымның шиге юк. Улым, бөтен хыялларың тормышка ашсын. Балам тугач, яшәү ямен тойдым. Бик кадерләп аны үстердем. Йөрәгемнән төшкән күз алмама барлык назымны да мин бирдем. Сиңа карыйм да мин, күрәм улым. Синең күздә минем карашлар. Шундый якын, назлы карашларда тик булмасын бер дә сагышлар. Тормыш даласында адашмаска, тугры дуслар булсын яныңда. Онытма син, газиз әниеңне, сиңа кызганмамын җанымда. Гомер юлың булсын улым матур, бәхет, шатлык килсен иелеп. Туган көнең белән котлыйм сине, мин яратам сине өзелеп. Яраткан ирем, мин синең язмышымда барлыкка килүең белән бәхетле һәм хисләребезнең үзара булуына ышанам. Бәхетле күзләрең үзең өчен үзләре сөйли. Безнең мөнәсәбәтләрне идеаль итеп камилләштерәсем килә. Менә инде озак еллар дәвамында без матур яшәп киләбез. Өстәвенә, тормышыбызны бизәп, 2 балабызны да үстерәбез. Бел, мин сине мәңге яратачакмын. Тормышыбызның соңгы көннәренә кадәр тугрылык саклыйм һәм һәр чак янәшәңдә булачакмын. Якыныбыз бүген туган көнен каршылады тулып шатлыкка. Күзләреннән күрәм, бик бәхетле бу тормышта гаиләсе барлыкка. Бер арамый тырыш хезмәт итә, үзе сайлап тапты кәсебен. Ашыкма син, тормыш куар өчен Аллаһ бирер безгә нәсибен. Онытма син, иң мөһиме җирдә исән-имин гаиләң, балалар, җан юлдашың, бала туганнарың сиңа бәхет теләп калалар. Хөрмәтле Арслан Фәритович, бәйрәмегез мубарәк булсын. Алда да якыннарыгызның хөрмәтен тоеп яшәгез. Хәзерге җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Сандугач түгел карлугачта, минем өчен бәхет кошы син. Юк күкләргә түгел, юк бүтәнгә түгел, йөрәгемә туры очтың син. Бәхет кошым минем, моңлы сандугачым, моң җырларымны бирү тынмасын. Излеп яратганым, назлы канатларым, язмыш җилләрен дә сынмасын.
сарылып, бар дөньяга аксын моңнарың. Син сайрап тұрғанда, син янда булганда, рәхәт минем гомер юлларым. Бәхет кушым минем, моңлы сандуашым, моң җырларымны берү тынмасын. Излеп яратганым, назлы канатларым, язмы җилләрене дә сынмасын, сынмасын. Булсын тормышыгыз, булсын үз кышыгыз, сөю тирәгенедә сайрарлык. Яшәгез сөенеп, Яшәгез сөенеп, үтмәсен гомерләр саргаеп. Бәхет кушым минем, моңлы сандуашым, моң җырларымны берү тынмасын. Излеп яратганым, назлы канатларым, язмы җилләрене дә сынмасын. Бәхет кушым минем, моңлы сандуашым, моң җырларымны берү тынмасын. Излеп яратганым, назлы